Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Сак булыгыз, пневмония, табиблар нинди киңәш бирә? Быел Чаллыда берничә җир асты кичү юлын төзекләндерәчәкләр, исемлеккә кайсылары кертелгән? Кияүгә 81, кәләшкә 70 яшь. Тантаналар залында шәһәрдәшләребез үзләренең никахын теркәде. Һава торышы җылыта башлагач, салкын тию авыруларына зарланучылар саны гадәттәгечә арта. Вирус булган җирдә өзлегүләр дә бар. Бүгенге көндә күп кенә хастаханәләргә пневмония чире артты дип белдерделәр. Үзеңне ничек сакларга безнең сюжетта. Здравствуйте. Как себя чувствуете? Намного лучше, чем вчера. Намного лучше. Ирекнең хәле җайланып килә, берничә көннән аны өенә чыгаралар. Егет хастаханәгә пневмония белән керә, баштарак үпкәләре ялкынсынганын белмиде. Я отдыхал в лесу с друзьями в воскресенье. На следующий день почувствовал недомогание, высокую температуру. Я сначала все списал на отравление бытовое, но в реальности все оказалось по-другому. Әгәр дә медицина ярдәме артыннан алданрак мөрәҗәгать итсәң, излегүләр булмыйча да кала ала. Пациентлар дәваланмау аркасында хастаханәгә эләгә. Пневмония гадәттә кискен тын юллары авырулары яки грипп нәтиҗәсендә барлыкка килә. Еш кына авыруны салкын тию белән бутыйлар. Когда человек заболел или появились первые признаки ОРВИ, как насморк, першение, боль в горле, недомогание, озноб, естественно, не нужно заниматься самолечением, ждать улучшения самочувствия, а обратиться лучше к участковому терапевту по месту жительства. Если, естественно, происходит это в вечернее время, то можно будет обратиться и вызвать скорую помощь. Хәзер 5-нче хастаханәдә пневмонияның авыр формасы белән мөрәҗәгать итүчеләр саны арткан, табиблар моны һава торышы белән дә бәйли. Җылыткач вирус тизрәк тарала. Сейчас такая вот эпидемиологическая активность по пневмониям, и наряду с другими больницами мы ведем экстренный прием пациентов с таким заболеванием. Тяжелые формы пневмонии связаны с тем, что, к сожалению, пациенты часто занимаются самолечением. Еш кына үпкә ялкынсынуы белән пенсия яшендәгеләр һәм балалар авырый, пневмониягә каршы торыр өчен табиблар җәмәгать урыннарында битлекләр кияргә киңәш итә. Страховкаханәдә инфекциягә каршы прививка да ясатырга мөмкин. Салкын тиюнең беренче симптомнары булуга ук квалификациялы ярдәм артыннан мөрәҗәгать итәргә кирәк. Пневмониягә игътибар бирмәсәң, өзлегеп, ахыры үлем белән тәмамланырга да мөмкин. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Быел Чаллыда берничә җир асты кичү юлын төзекләндерәчәкләр. 2017 елда Мәскәү проспектын реконструкцияләү кысасында 50 миллион сумга 6 җәяүле кичү төзекләндерелде. Быел ремонт кайсы җир асты юлларында узачак, хәбәрчебез ачыклады. Ремонт узганга 1 елда үтмәде. Мәскәү проспектындагы җир асты аша чыгу юлларында вандаллар үз эшен башкарган. Берәүләр диварларда рәсемнәр ясаса, икенчеләр аяклары белән тибеп, эзләр калдыра, диварларны вата. Хотелось бы, конечно, их предупредить, что мы обязательно с помощью органов внутренних дел будем их устанавливать и привлекать к ответственности. В основном это, конечно, ответственность административная, взысканием убытков. Но если ущерб будет более значительным, возможно, вплоть и до уголовной ответственности. Быел Чаллыда 5 җир асты аша чыгу юлын капиталь төзекләндерәчәкләр. Алар Джумба сәүдә үзәге янында энтузиастлар бульвары, Глобус, йорт төзүчеләр, театральный тукталышларында урнашкан. Җиренче комплекс, җиңү паркы, мәктәп тукталышларындагы җир асты аша кичә юлларында түбәләр ясаячаклар. Эшләрне майда башлап сентябрьдә төгәлләргә телиләр. Әмма кичүләрдә сатучы эшмәкәрләр бу хакта әле белмиде. Нет. Мне никто не сообщал. А вы даже про это не знали? Про ремонт? Про ремонт. Знала. То есть разговора пока о том, куда вас переместят, не было? Нет. Что ремонт будет, слышала. Но так, я не знаю, никто не подходил, ничего не говорили. Шәһәрдәшләр башка җир асты аша чыгу юллары турында да борчыла. Мисал өчен райисполком тукталышында урнашкан кичә юлы шәһәр үзәгендә, әмма төзекләндерүчеләр бирегә быел килмәячәк. Шулай да ремонт планга кертелгән. Гүзәл Шихапова, Константин Велич, Калинар Султанов, Яңалыклар. Сөембикә сәүдә үзәге ябылырга мөмкин, әмма вакытлыча. Шәһәр башкарма комитеты республиканың арбитраж судына шикаят белдергән. Ул сәүдә объектын куллануга рөхсәтсез тапшырдылар дип белдерә. Шуңа башкарма комитет тиешле документларны рәсмиләштергәнче сәүдә итүне туктатып торуларын сорый. Сөембикә сәүдә йорты җитәкчелеге комментарий бирүдән баш тартты, әмма сатучылар һәм эшмәкәрләр бу хакта белмәдек диләр. Әгәр сатуны туктатсалар, аларның кереме югала.
О том, что вообще здание как-то сдано без разрешения, я даже первый раз об этом слышу на самом деле. Не знаю, мне кажется, все равно бы не сдали уж, если как уж может быть без разрешения. Такого, наверное, быть уж не может, как уж. Тут столько уже магазинов, столько. Это же рабочее место, да? Естественно, волнуешься, но я об этом не знала. Тем более место хорошее, людям, в общем-то, нравится торговый центр. Он маленький, компактный, здесь все есть. И в хорошем месте, людям не надо далеко идти, ехать. Комплекс большой, идут из 45-го, из 47-го, и напротив там нет большого торгового центра. Место очень хорошее, людям нравится. Поэтому мне бы хотелось здесь работать и дальше. 24 мартта дөньяда электр энергиясын саклау буенча жир сәгате экологик акциясы уздырыла. Бу чара ел сайын бөтен дөнья кыргый табигать фонды инициативасы белән үтә. Биредә катнашу бик җиңел, моның өчен кичке 9 яртыдан 10 яртыга кадәр 1 сәгать дәвамында электр җиһазларын, утларны сүндереп торырга кирәк. Узган елда бу акциядә дөньяның 184 иле катнашкан. Россиядә исә 150 шәһәрдә яшәүчеләр булдыра алганча утларын сүндереп торган. Җиңүче шәһәр булып Сургут танылган. Кияуга 81, кәләшкә 70 яшь. Чаллы ЗАГСында яңа гаилә теркәлде. Гарифулла абый белән Нәсимә апа соңгы елларда өйләнешкән парларның иң өлкәне. Гаилә башлыгы никахлашу сараена хатынын үзенең Toyota Corolla машинасына утыртып алып барган. Аның туй бүләге дә бик саллы. Бәхетле парны безнең хәбәрчеләребез котлап кайтты. Колларын ышкындырып, куа 120 белән. Зашайтып Агзарскалар. 10 ел мен үзем шоферлар укыттым тоже. 9 дистәне вакласа да Гарифулла ага гыйбадәттә дә тормышта да бирешми. Һөнәре буенча экскаваторчы. Хәзер мәчет аксакалы. Аның 4 айлык ката аурудан соң гомер иткән карчыгы вафат була. Балалары еракта. Бер үзем бик уңайсыз, бик күңелсез. Аннан Аллаһ Тәаләдән сорап, Раббым, һәммә мәхлукатларны парлы кылгансың. Миңа да пар биренде Раббым, намаз укытырган, гыйбадәт кыла торган, бәхетле, тауфиклы, михрван, шафкатлы, хидаятлы хатын кызны миңа пар кыл дидем. Гарифуллага озак еллар 48-нче комплекстагы мәчеткә йөри. Нәсимә апа шунда дин сабагы укырга килә. Аның да ире 6 еллык вафат булган була. Хәзер алар намазны бергә укыйлар. Икесенә бергә 8 балалары, кияү киленнәре, онык-оныкчыклары бар. Һәммәсе дә әти-әниләр өчен бик шат, чөнки картлар ялгыз түгел. Яшьләргә дә, олыларга да ялгыз тилмереп яшәмәсен берсе дә. Менә нинди безнең шатлык, хәзер без яшь вакыттагыдан да артык безнең мәхәббәтебез әлхамдулиллаһ шөкер. Гарифуллага бик булдыклы кеше, чын ир-егет. Туй бүләк итеп, хатыны белән икесенә хаҗга юллама алган. Бәхетле булырга бер кайчанда соң түгел. Рим Әхмәтов, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар. Бүген барлык төрки дөнья һәм Иран халыклары Нәүрүз бәйрәмен билгеләп үтә. Нәүрүз сүзе 2 тамырдан Нәү фарсыча яңа һәм рус көн тамырларыннан тора. Нәүрүз көнчыгыш календаре буенча яңа елның 1 көненә 21 март галимнәр әйтүенчә астрономик язның 1 көненә туры килә. Чөнки бу көнне Кояш җир шарының 2 ярым шарында 1 дәрәҗәдә яктырта башлый һәм җир планетасында көн белән төн төгәл 12 сәгать дәвам итә. Нәүрүздә табынга бодай, кукуруз, тары, арпа, борчак һәм башка пешерелгән түгәрәк тәбикмәк куелган. Шулай да бәйрәм күрке булып шыттырылган бодай урындысы саналган. Үзбәк, таҗик, төрек һәм башка төрки халыкларда бүген дә бу күркәм йола сакланып калган. Чишмә халыклар дуслыгы йортында да бу бәйрәмне зурлап үткәрәләр. Иртәгә таҗиклар, 23 мартта әзербайҗаннар, 24 мартта үзбәкләр күңел ачу тамашасына көтеп кала. Бүгенге амнашлар, мин сезнең белән сау булашам, яңалыклар белән кызыксыныгыз, сау булыгыз. Глазная клиника Газизовых. Акция только до конца марта. Скидка 50% на консультацию детей. Бесплатная диагностика катаракты и глаукомы. Количество ограничено. Это здорово и жутко. Они двигаются, пугают. Динозавры – это круто. Динозавры впечатляют. Приходите на выставку «Мир динозавров» в ТРЦ «Омега». Яңа ешлык, яңа киңлек, яңа биеклек. Күңел радиосы Чаллыда 92.6 FM.